Har ярты ел сайын хәйрияче Марсель Миннеханов Зәйфаклары газетасына яздыруда булышлык итә. Шулай итеп ул Искезәй мәчетенә йөрүче өлкәннәрне сөендерә. Мин яздырам газетны Искезәй мәчетенә. Анда безнең бабалар читтән карап торганда укыйлар. Мен аларга шат, шуңар да әтрәк күңелләрен күтәрү өчен. Район газеталары һәр зәйлегә иң якын торучы мәгълүмат чарасы. Басмаларга Зәй почта бүлекчәләрендә һәм Ялчыгыл урамы 9-йорт адресы буенча урнашкан редакциядә язылырга мөмкин. Язылу кампаниясе июнь ахырына кадәр дәвам итә. Кемдә булса, менә өлкән яшьтәге кешегә яки социаль мөмкинлеге чикләнгән кешеләр булса, аларга яздырырга исәбе бар икән, рәхим итегез безнең редакциягә. Зәйфакларын укыгыз. Анда район хәбәрләре, кешеләр язмышы турында рәхәтләнеп укырга мөмкин. Хәйрия подпискасы бүләк итәргә теләүчеләрнең әле вакыты бар. Ярты ел буе атнасына бер тапкыр килеп торган район газетасы изгелек эшләгән кешенең яхшылыгын, матур гамәлен искә төшерә.